Мин җырымда калам дигән әсәр композитор Илмир Низамов белән шагыйрә Гөлүсә Батталованың иҗат җимеше. Җырның һәрбер сүзе, һәрбер нотасы йөрәккә якын, күңел кылларын тибрәтеп каләмгә агыла. Мин җырымда калам, мин җырымда яшим. Нинди дөрес, хак сүзләр. Чыннан да, бөек җырчыларыбыз башкарган милли моңнар буыннардан буыннарга күчеп, халык күңелендә яши. Даваллары булды кайчак елларымнан, җилгә каршы атлар үтте юлларымнан, кыраулардан саклап якты җырымда янам, җырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер, мин җырымда калам. Мин җырымда яшим, мин җырымда янам, җырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер, мин җырымда калам. Дәва булды җырым, әрнү сагышларга, бәхет көен язды, меңләп язмышларга, кыраулардан аша жаннар кавышканда, мин җырымда яшим, мин җырымда янам, җырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер, мин җырымда калам. Мин җырымда яшим, мин җырымда янам, җырда минем юлым, язмышыма язган, әйдә үтсен гомер. Җырымда